Районның авыл хуҗалыгы предприятиеләре кыска вакыт эчендә бөртекләрне чәчүне тәмамлап, уҗымнарны тәрбияләү, тырмалау, чүп үләннәрне, бөҗәкләргә каршы эшкәртү белән бер рәттән кукуруз чәчүгә кереште. Әлеге культураны районда барлыгы 3550 гектарда игү планлаштырыла. Шуның 3400 гектары силоска, 150 гектары орлык алу өчен үстереләчәк. Чагыштырып карасаң, 1 килограмм кукуруз ашлыгы 2-3 килограмм арпа унын алыштыра ди белгечләр. Туклыклылыгы ягыннан гына түгел, кукуруз малның сәламәтлеге өчен дә файдалы, җиңел эшкәртелә торган культура санала икән. Әлеге кыйммәтле азык культурасын чәчүгә 20 май көнне 22-нче партсъезд исемендә кооператив уңганнары да төште. Без килгәндә кукуруз чәчеләсе басуда әзерлек эшләре бара иде. Бригадир Илнур Хәмидуллин кул астында эшләүчеләр тарафыннан чәчүдә катнашасы техниканы чәчүгә көйләү, туфракка төшкән орлыкларның тирәнлеге тикшерелә иде. Барлык орлыклар төрле бөҗәкләргә каршы агулап чәчелә. Бөртекле культура чәчелеп бетте. Менә алакы басуларга күчәбез, хәзер кукуруз чәчүгә керәбез менә бу агрегат белән. Чәчү агрегатларында Хамзин Фанур МТЗ-82 тракторында чәчәчәк, алдыннан культивацияны Сафиев Хавис алып бара. Алакы басу 84 гектар булачак. Шуннан иң алакы 4 гектар карабыдай калачак. Орлыкларны өлгер водитель Фәнил Алиев ташып торачак. Басуда эшләүчеләргә 2 тапкыр җылы аш белән туклану каралган. Күп көч, зур чыгымнар белән чәчелгән кукуруздан мул уңыш алып, малларны сыйфатлы силос белән силәргә яссын партиязлар. Чөнки кукуруз уңса, сөт тә мул булачак. Айгөл Мулаянова, Илеш телерадиокомпаниясе.